Эфирда яңалыклары вакыты студияда Лейсан Галиева исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Ташландык бала тарихы. Әлмәт подъездында яңа туган баласын ташлап кеткен хатын-кызны ачыклаганнар. 6 часов утра примерные роды, в 7:30 его привезли, госпитализировали мы в отделение патологии новорожденных. Авыл яңадан тыргызыла. Ознакайда җирлеш мәкәрләргә дәүләт ярдәме чаралары буенча очрашу узды. Мондый семинар киңәшмәләр алга табада дәвам итәчәк. Якын киләчәктә Актүбә бистәсендә һәм Тымытык авыллары китапханәләрендә нәкъ шундый очрашулар планга кертелгән. Бөгелмәдә гаилә кыйммәтләре хакында сөйләштеләр. Балаларны нинди рухта, нинди традицияләрдә, нинди культураларда тәрбияләүләре буенча һәм инде аларның гаиләләрендә нинди гореф-гадәтләре бар, шулар турында әңгәмә алып бара идек. Әлмәт подъездында ташлап калдырылган баланың тарихын ачыклау дәвам итә. Акылга сыймаслык хәл кичә иртән Ленин урамындагы 115-нче йортта була. Иртән эшкә барганда сабыйны ир-ат күреп ала һәм хокук саклау органнарына мөрәҗәгать итә. Оператив эзләү чаралары барышында полиция хезмәткәрләре баланы калдырган хатын-кызны ачыклый. Сабыйның бүген халәте ничек һәм тумас борын ни өчен аннан баш тартканнар? Бу сорауларга җаваплар Алсу Нуриева материалында. Тәрәзә төбендә табылган бала кичәдән бирле табиблар күзәтү астында. Ашыгыч ярдәм фельдшерлары килгәндә үк аның хәле яхшы булуын ачыклый. Обратил внимание, что пуповина была влажная, то есть роды случились вот буквально за несколько часов. Мы так и написали, в 6 часов утра примерные роды, в 7:30 его привезли, госпитализировали мы в отделение патологии новорожденных. Хәзер яңа туган малай ясалма тукландыруда һәм табиблар сүзләре буенча авырлыгы кичкенә булса да массасында арттыра башлаган. При поступлении вес был 2,808, рост 50, то есть это вес доношенного ребенка. На сегодняшний день ребенок весит 2,810, уже идет прибавка. Бала статусын билгеләү мәсьәләсе белән опека идарәсе шөгыльләнә. Белгечләр әйтүенчә, бүген уллыкка алырга теләүчеләр күп. Шуңа бала тиз арада гаиләсен табачак. Ә менә нарасыйны калдырган хатынны инде тоткарлаганнар. Ул сабыйның әбисе. Үзәк Азия илләренең 55 яшьлек гражданкасы булып чыга. Тоткарланучы сүзләренчә, сабый аның 25 яшьлек кызының баласы. Йөкле булуын белгәч, ул хатын-кызлар консультациясенә исәпкә басмый. Бу хатынның 3нче баласы. Авыр матди хәл аркасында ул аны тәрбияләргә теләми. Әнисе белән бергә ул яңа туган баланы якындагы больницада калдырырга уйлый. Әнисенең күрсәтмәләреннән күренгәнчә, кеше күп булганга ул баланы хастаханәдән ерак булмаган йорт подъездында калдыра. Хәзерге вакытта тоткарланучыга карата Россия Федерациясе Җинаять кодексының куркыныч астында калдыру 125-нче маддәсендә каралган җинаять билгеләре буенча җинаять эше кузгатылган. Алсу Нуриева, Алия Моратова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ознакайда авыл яши, деревня живет проекты гамәлгә ашырыла. Аның максаты эш куарларга агробизнеска ярдәм итү формалары һәм иң яхшы практик технологияләрне куллану турында мәгълүмат бирү. Агымдагы елда мондый эшчәнлек республиканың барлык районнарында да алып барыла. Ознакай үзәк китапханәсе бинасында узган очрашуда шәһәргә якын авыллар, ягъни Әгерҗе, Балтач, Туйкә, Корамалы, Сәпәй, Уразай авылларында яшәүчеләр катнашты. Бу хакта тулырак мәгълүмат коллегаларыбыз сюжетында. Чарада район җитәкчеләре, авыл җирлекләрендә яшәүче актив халык, фермерлар, аграрийлар катнашты. Сәламләү сүзе белән район башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Шәмсетдинов чыгыш ясап, проектның авыл үсеше, яшәеше өчен ни дәрәҗәдә мөһим булуын ассызыклады. Бүген беренче тапкыр семинар үткәрәбез. Шушы Ознакай шәһәрендә и шушы тирә-яктагы булган авыллар өчен. Безнең инде монда хәзер семинарда катнашалар шушы авылдан килгән яшь кешеләр, активнарак халыклар инде.
Мында инде киләләр безнең техникумнан да укучылар. Безнең максат инде бүген халыкка җиткерә, что без шәһәрдә тоже яшәр өчен шартлар тудырабыз. Юлларны ремонтлыйбыз, утлар бар, сулар бар, мәктәпләрне ремонтлыйбыз һәм калган программаларда без актив катнашабыз авыл җирендә дә. Көн тәртибе буенча семинар киңәшмәдә федераль грант программалары, авыл хуҗалыгы юнәлешендәге республика программалары, соңгы елларда аларның гамәлгә ашуы хакында чыгышлар тыңланды. 80-ннән артык фермер бүгенге көндә хезмәт куя, үз эшләрен алып баралар. Күбесе инде үсемчелек белән һәм инде терлекчелек белән дә шөгыльләнүче фермерларыбыз бик күп. Инде алар тарафыннан 11 тонна сөт җитештерелә районның, бу инде 10%. Дәүләт ярдәме бик күп, 80-ннән артык төрле субсидия бар, аларны дөрес итеп куллана белергә кирәк. Грантлар бар. Авыл яши проекты нигезендә район китапханәләрендә почмаклар булдырылган, анда фото, видео материаллар, китаплар урын алган. Мондый семинар киңәшмәләр алга табада дәвам итәчәк. Якын киләчәктә Актүбә бистәсендә һәм Тымытык авыллары китапханәләрендә нәкъ шундый очрашулар планга кертелгән. Илмира Шарифуллина, Игорь Цыганов, Алмаз Иксанов. Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясы. Бөгелмәнең беренче урта мәктәбендә ата-аналар конференциясе булып узды. Түгәрәк өстәл артында җылы һәм дустанә атмосферада татар, рус, чуаш, мордва, Азәрбайҗан милләтләреннән булган 7 гаилә очрашты. Очрашуның нечкәлекләрен Айсылу Миннебаева белә. Кунаклар бер-берсе белән аралашалар, үзләре турында шигырь һәм сүзләр белән сөйлиләр, җырлыйлар, бийләр. Балалар тәрбияләү тәҗрибәсе, гаилә бәхете серләре белән уртаклашалар. Аларның һәркайсының үз мәдәнияте һәм гырыф-гадәтләре, балаларны тәрбияләү үрнәкләре бар. Безнең беренче мәктәптә инде 3нче тапкыр ата-аналар белән берлектә үткәрә торган зур түгәрәк өстәл конференция дип атадык инде без аны. Елдагыча без үзебезнең милләтне һәм башка милләт ата-аналары белән җыелышып, укучылар белән берлектә балаларны нинди рухта, нинди традицияләрдә, нинди культураларда тәрбияләүләре буенча һәм инде аларның гаиләләрендә нинди гырыф-гадәтләре бар, шулар турында әңгәмә алып бара идек. Наилә Шайгарданова татар гаиләсен тәкъдим итә. Ата-аналар конференциясенә ул балаларын гына түгел, үз әти-әнисен дә алып килгән. Үзем дә 2нче мәктәпнең укытучысы буларак, как әни кеше буларак, минем малаем анда укый 2нче мәктәптә. Монда кунак буларак та килдем. Укытучы буларак та килдем и кунак та буларак килдем мин бу мәктәпкә. Бүген инде бик күңелле, бик матур театр карыйбыз. Мин инде күптән карыйсым килә, һаман вакытым җитмичә шул теге дәресләр белән миндә мәктәп и белән мәшәкать белән. Ә мин бүген барсын да ташладым да, йөгердем менә шушы беренче мәктәпкә. Мәйтәм карыйга әле, ял итеп кайтыйк әле дип үземнең әти-әниләремне дә чакырып алып килдем. Чакырылган кунаклар арасында Бөгелмә муниципаль районы мәгариф идарәсе җитәкчесе урынбасары Алсу Муханова, Ризаэддин Фәхретдин музее директоры Диләрә Гыймранова да бар иде. Чара ахырында барлык гаиләләргә үз халкының мәдәниятен саклап калулары өчен рәхмәт хатлары тапшырылды. Айсылу Миннебаева, Ямьяхин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ознакайда халыкара инвалидлар көненә багышланган хәйрия марафоны узды. Физик мөмкинлеге шикле булганнарга матди ярдәм күрсәтү йөзеннән үткәрелгән әлеге чарада 1 миллионнан артыграк акча җыелды. Шәфкатьлелек марафонында безнең иҗат төркеме дә булып кайтты. Мондый игелек марафоны районда инде 20 елдан артык уздырыла. Быел да ул оешкан төстә барды. Марафонны ачып район башлыгы Марсель Шайдуллин бу игелекле гамәлдән читтә калмаучыларга рәхмәт сүзләрен җиткерде. Без инде аларга ярдәм итәргә тиеш, сезнең белән бергәләп, менә бик авыр әниләргә дә, туганнарга да бик зур рәхмәт әниләребезгә, шундый балаларыбызны карыйлар, үстерәләр, тәрбиялиләр. Җитәкчеләр белдергәнчә, районда 3500дән артык физик мөмкинлекләре чикле булган кеше яши. Аларның 274 балалар. Алар өчен ел агымында күп санда чаралар оештырыла, һәр даим ярдәм күрсәтелеп тора. Иң кирәклесе
һәм миңа калса иң чын күңелдән үткәрелә торганы ул менә шушы мөмкинлекләре чикләнгән кешеләр өчен үткәрелә торган чаралар. Гомер буе үзенең инвалид баласын тәрбияләгән әниләр бар, ялгыз калып тәрбияләгән әниләр бар. Кызганычка каршы ике гаилә, өчәр бала инвалид бала тәрбиялиләр. Менә бу бик авыр гаиләләр дип әйтәсем килә. 7 гаилә бүгенге көндә районыбызда икешәр инвалид баланы тәрбиялиләр бүгенге көндә бәлиге булмаган балалар. Өлкәнрәк инвалидларны тәрбияләүче гаиләләребездә бик күп. Менә шушындый кешеләргә багышлап үткәрәбез бүгенге көндә менә шушы айлыкны. Игелек марафонында быел да оешма предприятиеләр, муниципаль берәмлекләр, Татнефть компаниясе предприятиеләре зур өлеш кертте. Тупланган акча сәламәтлек ягыннан мөмкинлеге чикле кешеләрнең сәламәтлекләрен ныгытуга, тернәкләнүгә, көнкүреш кирәк яракларына тотылачак. Илмира Шарифуллина, Алмаз Иксанов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә мөмкинлекләре шикләнгән кешеләрне бер мәйданда җыйган иҗади очрашу узды. Анда катнашучылар көтелмәгән ачышлар да, күңел җылысы да тапты. Бу хакта тулырак Алия Муратова сөйли. И наша задача, она такая маленькая, лишь поддержать эту веру каждого из нас. Әлмәттә мондай игелекле очрашу 3нче ел рәттән уздырыла. Чараның төп максаты мөмкинлекләре чикләнгән кешеләргә аралашу, иҗат һәм күркәм мөхит тудыру. Катнашучылар барлык 3 өстәханәдә үз көчләрен сынап карады. Когда мы проводим такие мероприятия, мы видим, как Ярдәм һәрвакыт материал булырга тиеш дигән сүз түгел. Кайчак кешегә игътибар җылы сүздә җитә. Мондый өстәханәләр нәкъ менә шуны бирә. Ә мөмкинлекләре чикләнгән кешеләр өчен бу аеруча мөһим. Алар монда үз потенциалларын ача ала. в этом раскрывается потенциал человека, тем более имея какие-то барьеры касательно его здоровья. Өстәханәләрдә һәркем үзенә ни кирәген тапты. Кемдер иҗат аша үз-үзенә ышаныч алды, кемдер аралашудан рухланды. Внутреннее состояние такое. Көн бик уңышлы үтте. Үзем ясаган әйберләрдә ошады. Менә икебаны ясый беләм икән, минем талантым бар икәнне үзем дә белмәгәнмен. Монда кешеләр бик ихлас, һәрвакыт җылы карыйлар. Шуңа күрә монда булу рәхәт. Ну и очень понравилось мне вообще мероприятие. Позитивное, доброе, все добрые, хорошо относятся. Мероприятие развивает нас. Барлык өстәханәләр дә кызыклы булды. Күп яңалык белдем, күңелем күтәрелде. Эшләп чыгарган әйберләрдә икебаны һәм капкейком истәлек булып кала. Данного мероприятия я не пожалела, что опустила его. На данном мероприятии я первый раз сделала такой великолепный букет и капкейк. Хочу поблагодарить всех тех, кто именно проявляет заботу и внимание. Барлык мөмкинлекләре чикләнгән өлкәннәргә һәм балаларга кайгыртучанлык һәм игътибар бирүчеләргә рәхмәт белдерәсем килә. Киләчәктә дә шундый чаралар үткәрербез дип өметләнәм. И надеюсь, в дальнейшем также будем сотрудничать и проводить данное мероприятие. Чарага кушылган волонтерлар да катнашучылар янында булды. Һәрберсе кулдан килгәнчә ярдәм итте. Я всех призываю помогать. Мин барыгызны да мохтаҗларга, инвалидларга ярдәм итәргә, игелекле эшләр башкарырга һәм волонтер булырга чакырам. Булышырга һәм йөрәк җылысын бүләк итәргә тырышырга кирәк. Помогать и дарить тепло сердец. 3 өстәханә тамамлангач та катнашучылар тораларга ашыкмады. Чәй табыны артында алар аралашып, тәэсирләр белән уртаклашты. Бу проект Әлмәттә тагын да күбрәк кешеләрне берләштерә бара. Оештыручылар мондый чараларны дәвам итәргә ниятли. Алия Муратова, Инҗа Хәсәншина, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Спорт яңалыкларына колабызда Биги Браса исеме астында 3-3 баскетбол турниры узды. Ярышлар Әлмәт, Казан, Азнакай, Баулы, Лениногорск, Бөгелмә, Түбән Камада 7 яшь категориясендә 228 баланы берләштерде. Ярчалыдан килгән кунаклар әлеге турнирны оештыру һәм финанс ярдәме ягыннан масштаблы төбәкара балалар яшүсмерләр ярышы булуын билгели. 3 на 3 это, конечно, новый формат. 3-3 ул яңа формат. Без күбрәк 5-5 классик баскетбол уйныйбыз. Шулай да бу алар өчен яхшы тәҗрибә. Они нарабатывают где-то взаимодействие.
Турнирда 57 команда араларында тәҗрибәләре һәм башка ярышларда җиңүләре булганнар да шактый. В этом году на этот турнир я привез команду девочек. Бу юлы без 2012-13 елгы кызлар командасы белән килдек. Алар белән без инде 3нче ел эшлибез. Әле генә кыз баскет ярышларда катнашып 2нче урынны яуладык. Яшь кенә булсалар да өлкән балалар белән уйнап шул дәрәҗәгә җитә алдылар. Такие юные, со старшеклассниками играли, но вот смогли на второе место выйти. Biz упорно трудились, чтобы bu oyunda oynarга. Довольно много тренировались. Надеемся на первое место. Bu вид спорта кулларны ныгыта, аякларны һәм силу воли. Әлмәттә узаттырган Биги Брасай турниры Татарстан һәм күрше төбәкләрнең баскетбол уеннары календарында әһәмиятле еллык вакыйгага әверелде ди чараны оештыручылар. Бу очрашу да һәр катнашучыга үз осталыкларын сынарга, тәҗрибә уртаклашырга менә дигән мөмкинлек булды. Турнир җиңүчеләре һәм призерлары грамоталар, кубоклар һәм медальләр белән бүләкләнде. Рәдифә Нурманова, Светлана Антонова, Вазим Тарасов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Моннан тыш сез үзегездә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннарыгыздагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгенге шулар иде. Мин Лейсән Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булышабыз. Исән сау булыгыз.